Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Алгатова койбір темалар турында кыскача. Ил буенча бер юлы 80 мәңгелек ут кабында Россия буенча җиңүтен саклыйбыз, бөтен Россия акциясы узды. Бүләкләрне Бөек Ватан сугышы ветераннары гына алмый, Чаллы халкы махсус хәрби операциядә катнашучыларга Нива автомобилен әзерли. Бүген җиңүтен саклыйбыз, бөтен Россия акциясы кысаларында ил буенча бер юлы 80 мәңгелек ут кабында. Тантаналы чара Тукай районы Новый поселогында да узды. Чарада Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Исегезгә төшерәбез, төбәкләрне газлаштыру шул исәптән мемориаль комплексларны табигый газга тоташтыру буенча зур эш Россия президенты Владимир Путин кушуы буенча башкарыла. Җиңүгә 80 ел тулу алдыннан эш дәвам итә. Тукай районы иҗат коллективы кунакларны биюләр, җырлар белән каршы алды. Моннан тыш ярминкә дә оештырылган иде. Анда Бөек Ватан сугышы елларында язылган архив хатлары, музейдан төрле экспонатлар тәкъдим ителде. Мы сегодня представляем работу наших волонтеров. Они изготавливают вот эти супы, каши, очень много продукции всякой. Есть у нас князевские пряники, шикарные, красивые, с очень разными узорами. Делаем окопные свечи, которые используют для согрева, значит, сушки, обуви и разогрева обеденных своих блюд. Новый поселогында мемориал булдыру карары 1984 елда кабул ителгән. 2022 елда һәйкәлгә реконструкция үткәрелгән. Мемориаль плитәдә 562 кешенең фамилиясе уеп язылган. Җәмәгать транспортында җиңү мае күргәзмә экспозициясе урнаштырылган. Ә бүген инде Тукай районы Новый поселогында мәңгелек ут кабында. 80 лет назад ценой невероятных усилий наши деды и прадеды одержали победу в самой кровопролитной войне в истории. Их беззаветная любовь к родине, вера в правду и справедливость – немеркнущий ориентир для всех нас. Память о тех, кто отдал свою жизнь за нашу родину, навсегда останется в наших сердцах. Бүген җиңүтен саклыйбыз акциясе кысаларында президент Владимир Путин башлангычы белән Россия төбәкләрендә онлайн режимда 80 мәңгелек ут кабында. Новый поселогында яшәүчеләр һәм бәйрәм кунаклары өчен бу мөһим чарага әйләнде. Мы должны помнить эту историю. Надеюсь, наши дети этого не забудут. Потому что эта война, здесь воевали 3 поколения. Мы гордимся своей страной. Помнить, самое главное помнить и беречь тот мир, который у нас есть. Уважать друг друга, самое главное. Регион наш многонациональный очень. Вот в этом, наверное, наш такой очень большой козырь, очень плюс. Надо уважать всем друг друга. Рөстәм Миңнеханов республиканың 30 мемориалы кергән зур күләмле проект өчен Газпром компаниясына аерым рәхмәтен җиткерде. Сегодня достойные наследники поколения победителей отстаивают интересы нашей страны в рамках специальной военной операции. Мы безмерно благодарны нашим бойцам за мужество и отвагу, за героизм и верность присяге. Уважаемые ветераны, дорогие друзья, поздравляю всех вас с наступающим днем Великой Победы. Хочу пожелать вам всего самого доброго, крепкого здоровья и благополучия. Чара кысаларында республика башлыгы шулай ук махсус хәрби операциядә һәлак булганнарның туганнарына 7 батырлык ордены тапшырды. Геройларның берсенең улы дулкынландыргыч чыгыш әзерләгән иде. Чара мемориаль комплекс һәм мәңгелек утка чәчәкләр салу белән тәмамланды. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җиңү көне алдыннан ветераннар өчен госпитальдә дәваланучы Бөек Ватан сугышы ветераннары өчен бәйрәм оештырдылар. Аларны котларга шәһәр мэры да килде. Ветераннар өчен шулай ук концерт һәм чәй өстәле оештырылды. Бәйрәмдә безнең төшерү төркеме дә булды. Валентин Лысак армияга үстеләге белән 1943 елда китә. Ул вакытта аңа 15 яшь була. Яшүсмер очучы сынаучыга, моторист укучыга укый. Валентин Иванович диңгез авиациясында 7 ел хезмәт итә. Последнее у меня было задание, наш экипаж большой, 11 человек, уже двухмоторный самолет. Вот мы летали, Констанца бомбили
Там очень большое скопление немецких войск было уже. И свое задание выполнили. Шәһәр мэры сүзләренчә, фронтка 14 меңнән артык чаллылы китә, 5 меңнән артыгы яу кырларыннан әйләнеп кайтмый. Участников Великой Отечественной войны, к сожалению, становится все меньше и меньше. Самым молодым почти уже 100 лет. Многие из них не выходят из дома, но тем не менее мы считаем своим долгом еще раз вспомнить о них, сказать им огромное человеческое спасибо, сказать огромное человеческое спасибо труженикам тыла. Ветераннар өчен госпиталь Бөек Ватан сугышы ветераннарына 1999 елда бирле медицина ярдәме күрсәтә. Бүген медицина учреждениесендә 22 ветеран дәвалана. Тут лечение отличное. Меня жена не узнает, когда приезжает домой. Такой бодрый, веселый. Тут и колет, и капельницы делает, и внимание главное. Внимание хорошее. Все в палате. Палаты хорошие для ветеранов. Нормально. Телевизор, холодильник. Все есть. У нас такой мультидисциплинарный подход во всех отделениях. То есть с пациентом работает лечащий врач. При необходимости осуществляется консультация необходимых узких специалистов. Ветераны получают и медикаментозную коррекцию, обследование необходимое, занимаются лечебной физкультурой. Бәйрәм ахырында Наил Мәгъдиев залда булган һәр ветеранга җылы юрганнар бүләк итте. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Бүләкләрне Бөек Ватан сугышы ветераннары гына алмый, чаллы халкы махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итүен дәвам итә. Алар өчен яңадан Нива автомобилен әзерләгәннәр. Хәзер машина техник күзәтү узан, аны ремонтлыйлар, детальләрен яңарталар, чөнки алгы сызыкта ул идеаль хәлдә булырга тиеш. Машинаны модернизацияләү процессын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Зарядку аккумулятора смотрим. Проверяем, сколько генератор выдавал. Нива җентекле тикшерү уза, автомобиль бит шәһәр шартларында түгел, юлсыз урында файдаланылачак. Автослесарь Сергей Таланов әйтүенчә, алгы сызыкта машина сынатмаячак. Тагын 20 мең чакрым араны тыныч кына үтәр дип планлаштырыла. Проверяем ходовую часть, трансмиссию, рулевую, трапеции все, маятники, сам редуктор рулевой. Состояние подшипников ступицы, тормозные суппорта, чтобы это все было идеально. Пыльники не были на гранатах порваны. Вот это вот все смотрим. Нива автомобилен активистның танышы Валерий Тигр бүләк иткән, ир-ат инде машинаны тулысынча үзгәртә. Валерий Тигр сүзләренчә, автомобиль яңа кебек булырга тиеш, чөнки алгы сызыкта транспорт чарасын ремонтлау мөмкинлеге һәр вакытта да булмый. Ниваны хәрби бурычларны үтәү өчен штурмовиклар алыр дип планлаштырыла. Будут ребята ездить, смотреть, как доставлять гуманитарку будут по этим регионам и боеприпасы на передовую. Мы разобрали ее полностью, неделю уже ремонтируем, подходим к концу, всю подвеску, рулевую, всю тормозную систему, электрику, все обновили, все запчасти покупали новые. Нива Донецк һәм Луганск арасында йөрүче һәм хәрбиләр бу автомобильне 9 май бик җиңү көне алдыннан алырга тиеш. Чаллы халкы бу машина безнең ватанны саклаучыларга хәрби бурычларны үтәүдә ярдәм итәр дип өметләнә. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Летом варикоз прогрессирует. Остановите это сейчас. Диагностика ваших ног в клинике «Идеальные вены» за 1000 рублей. Звоните 25 35 23. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701. Если транспорт необходим.